оешма шөгыльләнә шул газлаштыру, су кертү буенча программа фонд газификация буенча үтә. Шулай ук безнең һәрбер ел саен газ котеллары алыштыру, искеләрен яңарту бара. Болар буенча эшлибез. Ну, тукталып китте быел бит инде бик күп 1260 квартира алыштыру индивидуальный һәркемгә шәхси йортта котел урнаштыру буенча. Бу эш буенча безнең основном физик эшләр тәмамланды. Хәзер инде соңгы эшләр бара. Кайбер юк кешеләр, документларны оформить бетермәгән кешеләр нотариус ясыйлар. Бүгенге көндә опрессовка бара. Һәрбер йортта рабочий комиссияләр йөри, һәрбер йортта кимчелекләрне бетереп. Йөреп чыгу бара, төгәлләү алдында, ничек тә яңа сезонга, салкыннарга кадәр без һәрбер квартирада җылылык булдырырга тиеш. Моның буенча инде 57 йорт буенча да һәрберсендә эшләнде. Ну, чак кына эшләп бетерәсе безнең отопление буенча чак кына 100 процентка җитмәде һәрбер кешегә бу инде җылылык кертү буенча. Шулар да буквально шушы 10 көн эчендә бетәр дип ышанасы килә. Без инде монда 5 подрядчик эшлибез. Монда барлыгы шушы объемны эшләүдә барысы да үз вакытында эшләделәр. Һәм ышаныч бар инде, полностью салкынга кадәр без бу эшләрне төгәлләп, һәрбер квартирага җылылык бирербез дип. Ну, су буенча инде әйтелде, су буенча тоже безнең программа шушы республика программасына кушылып инде безнең быелга планлаштырылган иде 57 нче кварталдан безнең бу Актаныш ягында, водозабор ягына су тоташтыру. Аның быел да каралган иде, алай тоташтыру түгел иде, әмма ләкин узган ел авырлыклар булу һәм быел да бу кызулар булу район башлыгы тарафыннан давайте 57-гә ничек тә нык кайнарларга су бирергә дигәч, бу әйбер үтәлде, аны халык белә, әле эшләре бетәсе эшләре бар, без аны бетерербез дибез инде. Анда барлыгы 8 миллион 200 мең акча каралган иде. Ул әйбер үзләштерелде инде. Һәм киләсе ел өчен анда эшләр бара. Һәм инде икенче елга безнең программа буенча планга керәчәк Актанышка Шәрип авылы территориясеннән су казытып Актанышка өстәмә су шуннан китерү. Һәм әгәр дә инде бу программа үтәлеп чыкса икенче елга, Алла бирсә, инде башка әйберләр килеп чыкмаса, безнең Актаныш халкы яңадан суга интекмәячәк дип әйтәсе килә. Бигрәк тә 57 нче квартал. Шулай ук инде безнең программа буенча Пучы авылында 23 миллионлык су программасы бар. Аның да инде хәзер күбесе эшләнде. Аны да быел кулланышка тапшырачакбыз һәм Пучы авылында су проблемасы бетә дип әйтергә кирәк. Ну, шулай ук инде программада безнең бар инде мәктәпләрдә, дом культура учреждениеләренең иске котелларның 10 елдан 14 ел тирәсе булган котелларын без ел да алыштырып барабыз. Быел ул Пучы мәктәбендә булды. Безнең анда 400 киловаттлы дүрт котел утыра иде һәм без аны алыштырабыз 2 киловаттка. Аның эше бетте. Без аны тоже беренче сентябрь хәтле җылылык җибәрербез дип ышанасы килә. Ну, шулай ук программа буенча безнең электр линияләр алыштыру бар. Бар шулай ук инде менә әле кечкенә генә бит менә узган ел дачаларга инде су башенство сулы булды бүген быел дачалар бик интекмәде суга дип әйтергә кирәк. Шулай ук инде хәзер анда быелгы программага зур сумма булмаса да, Контейнерлар, чүп контейнерлары программага керде, дәүләт бирде. Без аны урнаштырып куйдык, контейнерларын кайтарып урнаштырып куясы гына калды. Эшләре бетте. Шушы программа инде барганда безнең основном бөтен моңынчы күтәреп килде. Су программасы да, газ программасы да була инде аның төзелеш вакыты. Төрле вакытлары булгандыр, кимчелекләре дә. Безгә инде ничек тә аның сыйфатын арттырып, вакытында тапшырырга кирәк. Шуңа инде менә мин инде үзем бу төзүчеләр көне килү уңаеннан үзем инде мин чын төзүче булмасам да, авыл хуҗалыгында 25 ел эшләгән идем, менә 22 ел төзелештә эшлим. Барлык төзүчеләрне аларның авыр хезмәтендә, шушында аларга шушы бәйрәм белән котласы килә. Барлык үзләренә, гаиләләренә сәламәтлек теләп, кайда гына эшләсәләр дә, кан тамызмыйнча, шушылай итеп сыйфатлы, халыкка кирәк объектларны тапшыруда уңышлар телим.